Шамаиллар да, рәсем дә ясый, чигәм дә. Ничә яшь сезгә, Флюра апа? 85 кенә. 85 кенә. 85 кенә аларга. Кайчаннан бирле эшлисез? Ничә яшьтән? Үзегез Ну, бер 20-30 ел эшлим. Ну, укыту Как университет закончил, так и работал. Укудан, укытудан ташлагач. 36 ел укыттым. Кайда? Кем булып? Укытучы, тарихчы. Историк. Тарихчы. Ә менә бу милли бизәкләрне шул тарихчы буларак яхшы беләсезме? Ә мин эстетик укыттым әле. Дәресләр апарды. Аннары бөтен музейларда йөрдем. Андый рәсемнәр. Аннары 75 яшьтә рәсем ясарга тотындым. Май белән. Менә монда акылым исемем ничек дидең? Рөстәм. Рөстәм дә. Рөстәм, ие. Матур исем. Рөстәм. Менә бу рәсемнәрне 75 яшьтә ясарга тотындым. Поселок Залесный, беләсезме? Ага. Менә шунда безнең эшмәкәр, семейный эшмәкәр, гаилә эшмәкәре. Исем фамилиягез? Галиуллин Наиль Бедлизянович. Сколько стоит? Ага. 100 рублей. Нинди әйберләр эшлисез үзегез? Бөтен аяк киеме. Кешедә идең гадәти мичтә, хәзер инде зуррак мичкә күчтеңме? Почти промышленный. Көн саен интервью почти. Ага. Нәрсә кызыксындыра соң аларны чыннан да? Ну, бик кызыктыра инде. Кызыксыналар, ничек эшләнә, ничек нәрсә, нәрсә. Гореф-гадәтләр. Ә менә сатып алучылар ничек соң, артамы? Көн саен яңа кешеләр. Купряхина Людмила. Я принесла декоративные расписные тарелки ручной работы на мусульманскую тематику. Давно уже занимаетесь? Давно я профессиональный художник. Молодец. 40 лет занимаюсь искусством. Хорошо. Ну, вот эти вот очень красивые, они на просвет идут, как витражные. А если еще и солнце будет яркое светить, значит, они вообще будут множество бликов давать в комнате. Я пока китердем бал савытлары, царица Сөембикә, татарин, татар егете, упаковка, тарелочки, тюбетеечки, шкатулка тюбетейка. Болары чәк-чәк савытлары. Һөнәр буенча пенсиягә чыккач инде нәрсә эшләргә кирәк. Менә творчестводан эшли башладым. Бала чагында ул һәр кеше дә ул талчуына бүлә торганнар юк ул иде. Кәрзиннәр, каз оялары, тавык оялары, читән. Шуннан калган, яшьлектән калган һөнәр. Мөслим районыннан тумыш буенча, бу Казанда. Казан шәһәре. Ә, Казанда торып эшлисез бу әйберләрне. Казанда торып эшлим. Җәй көне бакчада, җәй эшләве. Материалны каян аласыз? Бар ул Казан су буенда да, Идел буенда да, туган авылда да, Мөслим янында да үсә ул. Аннан соң хәзер аны утыртып та үстерәләр, яңа сортларны. Сезне ничек табырга, телефоннарыгызны әйтә аласызмы? Телефон 8 917 265 39 43. 8 ел өйрәтәм әле талчыбыннан өйрәтергә, өйрәнергә Казанда. Бар мәктәп Вишневский ун йортында бар фольклор үзәге. Шунда бер 8-9 ел мин инде талчыбыннан теләгән кешеләрне өйрәтәм эш көнендә.